Иминлек телим сезгә, хөрмәтле милләттәшләрем. Хәзер интернет бикләрендә ничек сәламәт һәм матур булырга, ничек телеңне йотарлык тәмле ризыклар пешерергә, күп җимеш китерүче гүзәл бакчаларны ничек үстерергә, матур йорт хуҗалыкларны ничек төзергә һәм башка кирәкле нәрсәләргә бик яхшы итеп өйрәтәләр. Ә мин сезгә рухи сәламәтлек, эчке гүзәллек һәм чын бәхет табуыгызны теләп, иң зирәк акыл иясенең тормыш сүзләренә нигезләнгән рухи тәҗрибәмне тәкъдим итәм. Мин үзем инде 7-нче дистәне ваклаган өлкән хатынмын. Ирем белән 40 ел буе гомер итәбез. Шушы гомер эчендә тормыш мине күп кенә нәрсәләргә өйрәтте. Тормыш үзе биргән тәҗрибәне без югары белем алып та, дөньядагы күп китапларны укып та ала алмыйбыз. Худайның ихтыярын сорап, бу насихат сүзләре бәлки кемнәрдер өчен файдалы булыр, аларга да чын бәхет юлын ачар дип, шушы тәҗрибәм турында шаһидлек итәргә телим. Мәктәптә укыган чагымнан ук мин китаплар яраттым. Аларны укып, күп белергә, тормышны аңларга, хыялымдагы мәхәббәткә һәм бәхеткә ирешергә бик теләдем. Кем генә теләми икән чын мәхәббәт һәм бәхет табарга. 16 яшымда очратып, 6 ел дуслашып йөргәннән соң, үзем сөйгән чибәр егеткә кияүгә чыккач, мин инде чын мәхәббәт таптым һәм хыялымдагы бәхеткә ирештем дип уйладым. Бик күп кызлар кебек үк, яраткан кешем мине бәхетле итәчәк, матур гаилә корып, балалар үстереп, җырларда җырланган пар күгәрченнәрдәй шөкердәшеп кенә яшәрбез дип өметләндем. Ләкин мин көткәнчә түгел, ә бөтенләй башкача булды тормыш юлым. Ни өчен дигәндә, Аллаһы миңа байтак авыр сынаулар әзерләп куйган булган, һәм миңа аларны үтәргә туры килде. Баштарак бу сынауларның максатын әлбәттә аңламадым. Ә хәзер инде шундый язмыш бүләк иткәне өчен мин Худайга бик рәхмәтлемен. Бәлки сез минем тормышымда андай сынаулар булмас дип уйлыйсыздыр. Әйе, андай сынаулар булмас. Ләкин башкалары мотлак булачагына мин шикләнмим. Чөнки Аллаһы җиргә китергән һәр бәндәсен яратканга күрә, аларның һәр берсе өчен төрле сынаулар әзерләп куйган. Икенче яктан, төрле кыенлыкларга, конфликтларга, шулай ук күп ахмаклыкларыбыз аркасында без үзебезне үзебездә дучар итәбез икән. Сез бәлки, мин ахмак түгелмен, булмам да дип уйлыйсыздыр. Әйе, мин дә үземне бик акыллы кешегә саный идем. Мәктәпне 5-кә генә тамамладым, кызыл диплом белән педучилище бетердем. Соңыннан читтән торып институтта укыдым. Байтак еллар балалар укыттым. Философия, психология, парапсихология кебек фәннәрне үз башка өйрәнеп, тормышымда кулланып яшәргә тырыштым. Мин дә акыллы булмагач, кем булсын дип исәпләдем. Ләкин буларның барысын мин хәзер буш нәрсәгә исәплим. Чөнки алар миңа тормышымдагы сынауларны дөрес үтәргә дә, чын бәхет табарга да ярдәм итә алмадылар. Гаилә корып яшәүнең беренче айларыннан ук төрле конфликтлар, аңлашылмаучылыклар, үпкәләр, канәгатьсезлекләр туа башлады. Мин буларны көтмәгән идем. Каян килеп чыкты алар? Мин бит иремне бик яратам, яхшы хатын булырга телим. Нишләп безнең арадан низаклар чыгасың дип мин бик кайгырдым, уйландым. Аутотренинглар үтеп, тестлар шишеп, ызгыш чыгара торган кнопкаларга басмыйчарак яшәргә, бөтен көчемне, белемемне кулланып, бәхетле гаилә корырга тырыштым. Юк, буларның файдасы бөтенләй булмады диярлек, яки гел вакытлыча гына булды. Тышкы яктан безнең гаилә бик матур күренсә дә, аның эчендә канәгатьсезлек, ачу, үпкә, үч кебек нәрсәләр җитәрлек икәнен мин яхшы белә идем. Җитмәсә, беренче кызым да чирле туды.
Хастаханәләрдән хастаханәләргә күп йөрдек. Санаторийларда, экстрасенсларда, массажистларда, өшкерүче муллалар да калмады. Алга китеш бик күренмәде. Озакламый мин инде үземне бәхетсез итеп тоя башладым. Ходай, нәрсә өчен бу дигән сорау туды минем күңелдә. Дөресен әйткәндә, мин Алланы бик күпләр кебек үк хәүф-хәтәр, кыенлык килгәндә генә әзрәк искә алып яшәдем. Барысы да яхшы булганда, ул миңа кирәкми иде. Мин үземне тикшерә башладым һәм беренче шундый нәтиҗәгә килдем. Әйе шул, әлбәттә, син, Алла, миңа бу газапларны юкка гына җибәрмәгәнсең. Мин бит синең барлыгыңны белсәм дә, тормышымны синең катнашыңнан башка гына корырга теләдем. Хөрмәтле дуслар, бәлки сез дә тормышыгызны Алла катнашлыгыннан башка гына коргансыздыр. Бәлки сез дә кыенлык яки кайгы килгәндә генә Алланы искә төшереп, аңа гарәпчә дуга кылып куясыздыр. Я булмаса, бисмилламны калдырмыйм, кешеләргә изгелеклемен, хәерләр дә биреп торам, булдыра алганча гореф-гадәт, дини йолаларны үтәргә тырышам, тагын ни кирәк дип уйлыйсыздыр. Әйе, ата-бабаларыбыз безне шулай өйрәтте. Ләкин, милләттәшләрем, Аллаһы ата-бабаларыбыздан бөегрәк икәнне һәм иң элек Аллаһының өйрәтүләрен тотарга кирәклеген сезгә аңлатып торасы юктыр дип уйлыйм. Менә шул бөек Аллаһы кешеләргә үзенең сүзендә Аллаһы әмрен читтә калдырып, сез кеше урнаштырган йолаларны үтисез. Сез үзегезнең йолагыз белән Аллаһы сүзен юкка чыгарасыз һәм шуңа охшаган төрле эшләр эшлисез дип әйткәнен мин ул чакта әле белмидем. Тормышыбыз көйле, рәтле һәм безгә яхшы булсын өчен тормыш бүләк итүче инструкция да биргән икән. Ләкин без, кешеләр, бик тәкәббер һәм үзбилдекле булганга күрә, мин үзем беләм ничек яшәргә дигән девиз белән яшибез. Аллаһы биргән инструкцияны укымаганга һәм аны кулланмаганга күрә, тормыш карабыбыз бик тиз кумга утыра, яисә тишелеп бата башлый. Кая соң ул Аллаһы безгә биргән тормыш инструкциясе? Алла бар кешеләр өчен дә бер, ләкин без татарлар өчен Алла сүзе Коръән, руслар өчен Библия дигәнне ишеттем мин. Алла бар кешеләр өчен дә бер булгач, нишләп аның сүзе татарлар өчен бер төрле, руслар өчен икенче төрле булырга тиешсең дип уйландым. Мин моны аңларга теләдем. Шуңа күрә Коръәнне дә, Библияны да чагыштырып, үзем тикшерә кат-кат укып чыктым. Чын хакыйкатьнең кайда икәнен белергә теләп, ихлас дуга кылып, бу турыда Аллаһыдан сорасагыз, ул сезгә дә җавап бирер. Аллаһының ихтыярын башкарырга теләп, хак юлны ихлас күңелдән эзләүчеләр аны тапмый калмаслар. Эзләгез һәм табарсыз ди Аллаһының сүзе. Ләкин хак юлны таптым дип, дин юлында адашып калмагыз, дусларым. Чөнки Аллаһы безгә дин тотарга түгел, үзенең сүзләренә иман итәргә, Раббының вәгъдәләренә ышанырга куша. Ходай насыйп итсә, киләсе чыгышымда мин сезгә ни өчен һәм ничек тәүбә итүем турында сөйләргә теләр идем. Үзегезгә һәм якыннарыгызга Худайның фатихалары булсын. Амин.